Исәнмесез, хөрмәтле милләттәшләребез. Сез конгрессмен бәре тапшыруын карыйсыз. Безнең халкыбызның бик гыйбрәтле матур бер мәкале бар. Оясында ни күрсә, эшкач шуны кыланыр диләр. 21 гасыр балалары ни кыланыр икән? Бу сорау Ак калфак татар хатын-кызлары оешмасы әгъзаларын да бик борчый. Шуңа күрә алар үзләренең утырышларын, үзара тәҗрибә уртаклашу шөгыльләрен әлдән-әле төбәкләрдә һәм районнарда уздыралар. Күптән түгел шундый чараларның берсе Самара өлкәсендә узды. Самара өлкәсенә Ак калфаклылар нинди максатлар белән барды? Һәм алар анда үзара очрашып, нинди гореф-гадәтләребезне, нинди юлаларыбызны яңартты, искә төшерде һәм күңелгә беркетте. Бу хакта фикер алышу өчен без бүген конгрессмен бәре тапшыруына Ак калфак татар хатын-кызлары оешмасы җитәкчесе Кадрия Рәис кызы Идрисованы чакырдык. Кадрия ханым, исәнмесез? Исәнмесез. Менә мин әйтеп үттем, Ак калфаклылар әлдән-әле үзләренең күчмә утырышларын төрле төбәкләрдә, республика районнарында уздыралар дидем. Әлбәттә, аларның һәрберсендә сез нинди дә булса юлларыбызны яңартасыз. Сез анда һәрберсендә үзара тәҗрибә уртаклашасыз. Аннары соң Ак калфаклылар башка төбәкләргә кайтып үзләре күргәннәрне шунда үткәрәләр. Ә менә Самара кадәр Самарага сез нинди максат белән чыгып киттегез һәм ирештегезме шул максатыгызга? Аллага шөкер, ирештек дип уйлыйм. Монда безнең тема шәҗәрәдә бабаларының тарихи хәтере дигән тема иде. Без инде шәҗәрәләр буенча 6 ел эшлибез. Һәм инде һәр елны аның шәҗәрәгә багышланса да, шәҗәрәгә күпмедер икенче бер яңалыклар, үзәретләр кертеп без исемен атыйбыз. Һәм менә монда да Самара өлкәсендә күчмә утырышның да исеме шул нисбәттән күпмедер үзгәрешләр кичерде һәм чынлап та бу мондагы эшчәнлеккә карап шулай куелды. Һәм менә иң беренче без 100-гә якын хатын-кыз менә шушы Гали авылында булдык, Пахвистин районы һәм Гали авылы бу Самара өлкәсенең иң зур авылларыннан берсе һәм шәхси эшмәкәрләр үзләре яшәтүче җир кадерен, җир сулышын, җир тәмен белә торган халык яши бу җирлектә. Мин аны ни өчен шулай дип әйтәм? Чөнки менә күз алдына китереп карагыз, авылда 2000-нән артык кеше яши. Һәм шул бик зур авыл, һәм шул вакытта 4 мәчет, 1 мәдрәсә эшли. Һәм авыл халкы менә шушы 4 мәчетне һәм мәдрәсәне үзе тота. Бу бит инде бер карасаң шул кадәр гыйбрәтле дә һәм бөтенебезгә үрнәк тә авыл халкының яшәеше, тормыш-көнкүрешләре чынлап та үрнәк. Без иң беренче барып төштек мәктәпкә. Мәктәптә 200-дән артык бала укый. Һәм инде менә шушы мәктәптә иң беренче гаҗәпләнеп күзәттек мәктәпнең шәҗәрәсен. Бер як стена туп-тулы шәҗәрә ясалган һәм анда ничәнче елны мәктәп ачылган, нинди бинада булган аның сурәте бар. Һәм шуннан ук башлап аның беренче директоры кем булган, ул вакытта нинди укытучылар укыткан. Һәм икенче якта аскы өлештә 42 медалист чыккан мәктәптә, аларның исем, фамилиялар бөтенесе анда күренеп тора. Һәм һәр чыгарылышның фото сурәтләре шунда бар. Менә шуннан күрәбез инде. Менә шушы хәтер агачында һәр кем, менә шушы авылда яшәгән һәр кем үзен күрә ала. Ул ничек мәктәпкә якын булмасын да, мәктәпкә якын аймасын. Аннары соң бит әле ул менә без инде хәзер ияләштек гаиләнең шәҗәрәсе дигән әйбергә әйбит. Ләкин менә бу мәктәпнең шәҗәрәсен булдыру әле бу бик алай таралган нәрсә түгел һәм моны дөресен генә әйткәндә кая гына булмасын, Татарстанда һәрбер мәктәптә дә үзенә үрнәк итеп алырлык һәм балалар өчен дә менә дигән тарих бит инде ул. Без инде 6 ел элек бу турыда сөйли башладык. Балалар бакчасында, мәктәптәме, гомумән почта манда нинди генә оешма булса да аларның шәҗәрәләре булырга тиеш дип. Менә без Удмуртиядә баргачтан балалар бакчасыныкын күреп бер таң калып кайткан юк. Анда фото сурәтләре белән эшләнгән бөтенесе. Һәм менә монда тагын бер ах итеп кайттык. Аны бөтенесе үзенә төшереп алды. Төшереп үзләренә кайткач үрнәк итеп менә куярлык, эшләрлек итеп алдылар. Һәм менә аннан соң әле без анда эшмәкәрләрдә менә хәләл без цехында булдык.
анда ничек колбасаларның, хәлә колбасалар ничек эшләнгәнен, ни өчен эш сортка бүленеп эшкәртелгәнен итләрнең бер гаҗәп бик күп тамаша кылдык инде менә бу эшкә. Һәм инде аның кибетендә дә булдык. Һәм аннан соң 3-нче, 4-нче мәхәлләгә караган мәчетләрдә булдык, мәдрәсәдә булдык. Гомумән менә кызларда безнең нинди сораулар бар, рәхәтләнеп бөтенесен биреп, җавап алып кайттылар. Ә кичкә инде без бөтен авыл халкы белән очраштык. Менә ансы да бик гыйбрәтле, чөнки кыен дип тә тормыйлар. Менә андагы хатын-кызлар, андагы халыкны әйтәсем килә. Җирлек башлыгы Идрис әфәндегә дә, менә шушы хәләлнең һәм инде Туган тел оешмасын җитәкчесе Радик әфәндегә дә, һәм инде менә шушы ак калфакны җитәкләгән безнең Кәүсәр ханыма да бик зур рәхмәт әйтәсе килә бу өлештә. Менә оештырганнар клубта кичкә бөтен кеше шунда чыга, ул балалар да шунда, олылар да шунда, әбиләр дә шунда, бабайлар да шунда, һәм өйрәтү дәресләре. Ул бит инде файда дип сөйләшәбез битне коридорны. Файда һәрберсе ул алып чыккан табасын да алып чыккан, ул үзенең табагын да алып чыккан. Ул төш пешерергә дә өйрәтә, чәк-чәк ясарга да өйрәтә, катлама ясарга да өйрәтә. Ул шигүләрдән сөлге шигергә дә өйрәтә, ул бөтенесен шамайлар ясарга да өйрәтәләр. Анда нинди генә өйрәтү дәресләре юк. Гап-гади авыл халкы. Гап-гади авыл халкы ала шул хәтле рәхәт итеп эшендәгесен тышка чыгарып, анда теге булар кунаклар килде, монсын әйтмәскә кирәк, монсын әйтергә кирәк, анда андый бер юк. Конкретно төгәл итеп, дөрес итеп, монда шын эшли торган халык яши. Эшли торган халык бит әйтә, сөйли дә белә, эшли дә белә, күрсәтә дә белә, һәм үз фикерен җиткерә дә белә. Әле кунаклар килгәчтән бит менә шулай бердән булып бөтенесенең бергә чыгуы, бу да бит әле матур күрсәткеч. Гаҗәеп, менә аннан соң музей төзеп яталар алар. Соңгы бүлмәсе калган, өченчесен эшләп бетергәннәр. Бик зур матур, менә монсы җирлек өчен бик матур фал, бик матур күренеш. Менә монда һәр кем авыл халкы керә икән, үзенең шәҗәрәсенең алдагы баштагы өлешләрен архивка да йөреп торасы юк, моннан ул табала. Һәм менә монда тыл хезмәткәрләре дә фотосурәтләр белән сугышка киткәннәр, сугышта үлеп калганнар, исән кайтканнарның да фотосурәтләре белән ул мәктәптә дә, монда да менә кеше кадере дигәнне алар менә ныклап, ассызыклап балаларга өйрәтеп киләләр. Кеше кадерен, бер-берсенең кадерен белә торган әйбер бар монда. Һәм инде сүздә юк, ярдәм итүчеләр дә бик күп. Чөнки концертның буеннан кем аларга кайчан нәрсәдә ярдәм итә, кайчан эшмәкәр ничек ярдәм итә, бөтенесен дә сөйләп баралар. Үзләре рәхәтләнеп, балалар да, зурлар да, яшьләр дә ярдәмгә ике тагын татар авылы килгән, алар да матур итеп концертында күрсәтеп баралар. Һәм тагын бер үрнәк башкаларыбыз өчен менә никадәр хатын-кыз килгән, бөтенебезне алар бүлделәр дә, йортларга кунак, менә өйдә кунак төшерү йоласын без анда өйрәндек. Бөтенебез бүлендек, 2-шәр, 3-шәр, 4-әр кеше кайтып киткән өйләрдә булды. Мушасы ягылган, өстәле әзерләнгән, матур итеп өйдә кунак каршы алу йоласы. Бездә бит хәзер бетте, һәрберебез үзенең ничек дип әйтим, өенә бикләнде, өенә, капкалар бикләнде, кыймалар биек итеп куелды. Ә менә монда нинди генә кыймалар булса да, нинди генә биек йортлар булса да, кунак кабул итү йоласы сакланган һәм ул матур бер традициядә. Ә менә икенче көнне безнең инде юлыбыз дәвам итте. Икенче көнне без инде эшләрдә үк торып, 5нче яртыда кузгалып киттек. Без инде Самара шәһәренә, чөнки безнең программа нигезендә яктылык мәктәбендә сәгать 8дә без барып ирешергә тиеш идек. Без инде чынлап та 8:05 минуттан барып җиттек яктылык мәктәбенә, нәкъ вакытында дәресләр башланып китте. Һәм анда без инде әхлак кануннары нигезендә, һәм без үзебезнең йолаларыбызны яңартуга түгел, теге камилләшеп өйрәтелгән менә шушы йола гореф-гадәтләребез булдырылган, шушларны сөйләп бирә торган дәресләр карадык. Шуннан да менә бик тә рәхмәтле Радик әфәнде директорына, аның бөтен коллективына шуннан да бик нык әзерлекле иде. Укучылар да, укытучылар да, өйрәтү дәресләре менә аларның кул эшләрен бик матур күргәзмәләр, дару үләннәрен бик матур күргәзмәләр ясап куйганнар. Шуннан да менә татар халкының шәй ишү йоласы, шәй пешерү йоласы. 2нче класс балалары, кызлары, укытучысы, 2нче класс укытучысы, алар безгә шулай итеп матур итеп күрсәттеләр. Балалар, бүгенге дәресебез нәрсәгә багышланган икән? Кем әйтеп китер? Нинди тема турында безнең сүз бара безнең? Әйтеп китегез әле. Мәликә? Безнең бүген тема багышланган
Şey durumda. Şey turunda. Niye ola öylesin sen Melike? Niye biz şey turunda söylüyoruz? Hakkında sınavlar, şaşkılarlar. Ey, biktiriz. Tağın nerse turunda söz baraşak böyle dersiniz. Bizim birinci ders faydalı olanlar durumda. Nişin ola öylesin Kemile? Bunda faydalı olanlar da. Ey, biktiriz bağlar. Bugünkü dersimiz faydalı bilenler. Hem tatar şey pişir usul turunda söz baraşak. Bağlar, mene biz etiyemiz şey burungu. Nişlepsin o şey burun. Koyan kelgen ki o şey bizge. Şey bizge kadar döndürüyor. Bildirisi yine şey bizge 1638 yılına Qataydan şeyini bizge Rus diplomati Vasiliy Starkov alıp qaytgan. Onun nindi türleri varsın, şeyinin nindi türleri var. Kim bilir? Kim bilir? Kara, yeşil, lerki nasılatırlar. Bu yapraklı, uçuşa yapraklı, iri yapraklı şeyler var. Bizde kara şay eşugadık gekirge. Bildiririz. Kayber kişiler yeşil şeyini üsküre. Bir taklı kara şey saman. Hem nerse işleyiniz? Her şey yurt üstüne kodlap koyacağız. Bireklerini şeyiz. Ondan soň bişik jырын. Менә өлкәнрәк класслар белән бишек җыры өйрәнүне. Монда булачак әтиләр, булачак әниләр бит инде матур итеп курчаклап килеп бишек җырын көйләп аларны юкатып та карадылар. Ни өчен бишек җыры кирәк икән дә өйрәнделәр, һәм безгә дә өйрәттеләр. Оннан саксык бәйтендә ана образы, саксык бәйтендә бала фаҗигасы, ана фаҗигасы менә гомумән алар нинди генә теманы менә 5 төрле теманы яктырттылар. Шәҗәрә темасы, аның мишә бәйге, хәтта менә шундагы укытучылар да әйтте. Менә бу гаиләнең безнең белән туганнар икәнен белмәгән идек. Шәҗәрә бәйгесеннән соң балалар алып килгән шәҗәрәдән исебез китте. Менә бит. Әйе, безнең туганнар мәктәпләрдә бергәләп шунда шәбир, туганнар икән белмибез икән ди. Менә шул хәтле гаҗәеп әйберләр карадык. Менә нәрсә өчен кирәк ул шәҗәрәе бит. Әйе, менә нәрсә өчен кирәк? Әйе. Туганнарны белү өчен. Бу яктагы халык, анда эшмәкәрләр бик күп. Үзен үзе туендыручы халык һәм үзенең татарының менә шушы мөхитен саклаучы. Менә Фәхретдин Бәдретдинович бит инде оешма җитәкчесе. Аның гаиләсе, менә без әйтәбез бит инде Аккалфак эшчәнлегеме, Конгресс эшчәнлегеме ничек кенә булса да, без киләчәктә татар гаиләсе элитасын, аның форматын, аның моделен төзергә тиешбез. Ягъни менә шушындый гаиләләр булдырырга тиешбез. Менә шушының бер моделе, менә без Фәхретдин Бәдретдиновичның үзе гаиләсе, без аны сәхнәгә чакырдык, сәхнәгә мендек. Чөнки без мәктәптән соң 2 сәгать мәктәптә булдык та, оннан соң 2 сәгатькә 11-дән безнең 1-гә кадәр Мәүлид кичәсе иде. Мәүлид бәйрәме һәм менә без тулысынча аны карадык һәм инде үзебезнең пленар утырыш булды яңадан 2 сәгать ярым. Менә анда менә шушы гаиләне, менә шушы безнең киләчәктә менә шушындый гаиләләребез бик күп булырга тиеш, шундый гаиләнергә тиеш дигән фикер белән аларның гаиләсен мендердек. Менә күрәсезме? Татар гаиләсе моделе. Хәзер ничек булырга тиеш татар гаиләсе, мин шунда әйтеп китәм. Аз сүзле. Татар ираты нинди булырга тиеш? Аз сүзле, күп гамәлле. Гаилә башлыгы, эшмәкәр. Бүтән татарларын җыеп торучы Самара өлкәсенең һәм шул ата ярдәм итеп торучы. Менә бүген кирдегез, сез кергәндә, әгәр дә инде хатын-кызның аның 2 күзе дә 4 күзгә әйләнә. Күргәнсездер дип уйлыйм. Шашка турниры бара иде. Менә шушы шашка мәктәбендә җитәкчелек итә. Анда методик бүтән мастерларны тотып, аларны өйрәтүчеләргә дә җитәкчелек итеп тора. Ягъни җитәкчелек итү нәрсә дип атыйм? Зарплатасын түләп тора. Шул мәктәпне тота. Һәм менә бүген дә бүген менә шушы Мәүлид бәйрәменә менә нинди шашка турниры оештырылды. Талип хәзрәтләр бергәләп иң беренче үзләре уйныйлар. Үзе дә чемпион. Балалары да шахмат осталары. Менә шахмат уйнаган җиреннән бала менеп мөрәҗәгать итә сәхнәгә. Һәм менә чип-чиста итеп татарча аңлашалар, татарча сөйләшәләр. Ир баш, хатын муен. Менә күп сөйләсәм, бик күп сүзләр сөйләргә була. Чынлап та, менә бу татар гаиләсе моделе. Без киләчәктә, менә безнең эшебезнең нәтиҗәсе менә шушы модельләрне дөрес итеп төзү.
аңа әзерләү, аны төзүгә ярдәмчеләр булу безнең. Һәм инде безнең теләк һәр хатын кыз барган, катнашкан хатын кыз, катнашманнар барып карасыннар, бергәләп матур итеп эшләргә язсын. Һәм менә шушы күргәнне таратырга язсын, Иң таратырга. мөһиме шул бит әле. Ул шушы максат белән барыла анда. Күрергә һәм үзләренә кайтып шушы матур үрнәкләрне анда дәвам итәргә. Шул очракта менә бу күргәннәр барсы да таралып, инде башка җирләрдә дә күңелгә сеңдерелә дигән нәрсә. Кадрия ханым, без менә хәзер тапшыру барышында фотоларында карап барабыз, видеоларында тәкъдим итеп барабыз, бит. Менә бу кадәр эшне дөресен генә әйткәндә кемдер килгәндә генә оештырып, аны эшләп бетерә торган нәрсә түгел, бит. Беренче Сабантуй Рәсәй күләмендә авыл Сабантуйлары иң беренче монда үтә. Менә безнең бит инде бик тә мәртәбәле, бик тә ни кешебез ул вафат бүгенге көндә Расих әфәнде Латыйпов, урыны җәннәттә булсын, безнең ниләр ана рухына дуга булып бассын бүген искә алулар. Аның хатыны, кызы, кияүләре иң беренче ул бит инде менә шушы әфәнде безнең беренче Сабантуйны башлап җибәргән. Быел менә 10нчы Сабантуй быел шушы Самар өлкәсенең Камышлы авылында булды. Ул бит инде бер регионда 2 тапкыр 10 ел эчендә Сабантуй булган икән. Ул бит инде менә шушларга әзерлек йөзеннән аның һәр генә менә без берәй-бер эшләсәбез килә икән, үзебезне ни тотасыбыз килә икән, сәламәт тотасыбыз килә, тиешенчә ашыйбыз, тиешенчә эчәбез, нине суыбызны да үзебезне карыйбыз, тәрбия кылабыз. Ул бит инде менә шушындый көннәргә шу килеп җитү өчен һәрбер җыелып бара. Аннан соң инде әзерлек йөзеннән без моны 1 ел алдан әйтеп куябыз. Һәм инде 2 ай кала мин башта бар карап кайтам, койларга чынлап та кешене рәхәтләнеп алып керлек, койларда бераз гына төтә сәйберләр бар, бергә киңәшләшәбез, фикерләшәбез. Мин Фәхретдин әфәнде дә янында да булдым, бу яктылык мәктәбендә дә бергәләп уртага салып сөйләшәбез, нәрсәләрне күрсәтәбез халыкка дип. Һәм инде Ак Калфакның эшчәнлеге, билгеле хатын-кызларыбыз эшчәнлеге дә бик зур анда. Менә әле 5 ел эшләгәннәр, шундый итеп китапларын чыгарып куйганнар. Бу бит инде бөтен кешенең дә кулыннан килә торган әйбер түгел. Ул һәрбер җирдә менә Сызрыннан да килгәннәр, аларның һәр шәһәреннән, район үзәкләреннән кайда Ак Калфаклар эшли, бөтенесе килгәннәр, җыелганнар, 40тан артык хатын-кыз шул үзләреннән генә аларын җыелды. Һәм менә күрәсезме, әгәр дә бер көндә генә эшлибез дигән әйберне эшләп булмый. Менә мәктәпкә барып керәсең, ул 500-дан артык укучы укый бит инде анда. Әле аларның һаман чиратта торучы бик күп. Ул бит юкка гына чиратта тормый атана. Бу мәктәп икәнен, менә шундый мәктәп икәнен белеп тора. Һәр бала исәнмесез дип исәнләшә. Һәр бала үткән бала. Ул кайсы мәктәптә менә шулай бар. Һәр берсе сиңа якын килеп исәнмесез. Һәр берсе менә елмаеп, ул бу тәртип кагыйдәсе монда, бу горыф гадәт безнең кертелгән. Шуңа күрә бик зур рәхмәт Самар халкына, Самар татарларына, җитәкчеләргә, эшмәкәрләргә, үзебезнең халыкка, хатын-кызларыбызга без бик тә рәхмәтле, алар алдында баш иеп кайттык. Бик зур рәхмәт. Инде тапшыруыбыз ахырында Кадрия ханым, чиратта кайсы төбәккә бару, кайсы районга бару каралган? Мисал өчен безнең киләсе елга 3 көнлек була Маматышта, Алла бирса. Без аны әзерли башлыйбыз, озакка мин анда эшләп китәм хәзер. Без инде 1 ел алдан бирәбез. Алайса җитшәлми алар инде кирәк бар нәрсәне. Анда тарихи хәтер, анда шундый истәлекле әйберләр, керәшен татарларның Сабантуйлары. Үзебезнең анда тарихи урыннар, гомумән. Аннан соң безнең Минзәлә, ана хакы. Менә Минзәләдә аны инде без моннан ярты ел элек ныклап торып, исемен билгеләп куйдык моның. Аннан Ширмешәндә менә без алар белән менә мин анда булачакмын, Алла бирсә, киләсе айда алар белән ныклап утырып, карап бөтенесендә аларның үзләренең яңа омтылышлары бар, бик актив эшләр инде алар. Аннан безнең Свердловда, аннан Пермь өлкәсендә. Пермь өлкәсендә алар без дип торабыз, без каз өмәләрен, казларны менә ни өчен татар халкы электән каз асраган. Эшләгәнә рәхәтләнеп өйрәнәбез. Алай булгач, без сезгә менә шушы
барлык эшләрне матур итеп башкарып чыгарга, уңышлы итеп башкарып чыгарга көч-куәт, саулык телибез. Инде үзебезнең конгресс мөнбәре тапшыруында әле анда булып кайтканнан соң алдагы көннәрдә дә Алла бирсә сез безгә сөйләрсез. Уңышлар теләп калабыз һәм бүгенге әңгәмәдә катнашуыгыз, Самар өлкәсендәге менә шул матур чаралар хакында шулай бәйнә-бәйнә матур итеп сөйләгәнегез өчен сезгә бик зур рәхмәт. Киләсе очрашуларга кадәр. Бик зур рәхмәт. Исән-имин булыйк. Хөрмәтле милләттәшләребез, сез конгресс мөнбәре тапшыруын карадыгыз. Бүген безнең кунагыбыз Ак Калфак татар хатын-кызлары оешмасы җитәкчесе Кадрия Рәис кызы Идрисова иде. Ул Самара өлкәсендә узган күчмә утырыш хакында үз фикерләрен җиткерде. Тапшыруны Энҗе Шәһидинова алып барды. Киләсе очрашуларга кадәр сау булашабыз.